TMTV. Selam dostlar, Tatmus TV telekanalında təmli kreş tapşırığı, həm əliqə tapşırının alıb barışısı min Bulad Beyramov sizinlə hər barışağızında selamləb, təmli reseptlər bilən ortaqlaşırığa əzir. Həm bugünkü kreşçi yiğitimizin də dəşəsim ki, kreşçi deməkdir menən əlbəttə quş tırnaqları içində yaş, talantlı jırçı yiğitimiz Ramil Aymaddinov. O bugün Kukmar tavası üçün kreşəcək. Selam Ramil, selam. Selam Kroşlar. Radyo tanışlar deysən də bunlar. Televizor qarşılar. Televizor qarşılar deysən də. Onlar bir yolu 2 yaşında başqara alalar tək. Sət, nəsə alıb kildin? Benim sizge böyle gitəsim kilə bir kerekləyi bir. Əgər kimdir kiləsə qonaqlarınızdan нәрсе bolsa, Özbək kuxnyasından yeysə, Şərq kuxnyasından pişirəsi kilsə, bu təlinkə sizge bir kerekli. Qayda, Mənə şol Özbək kuxnyasından, Şərq kuxnyasından min үйdə bir pişirgə yaratam. Əyə min də, şuna görə alıb kildim. Şuna görə min onu alıb gitsəm deyar, mı? Bunda bir de plov iyi bir şey var, mı? Plov deysin mi? Bunda türlü rızıqlar. Biş barmaq da Bulayın için Ramil Big Zürahmet. Tapşırığını başlayırız, gittik. Ya Ramil, senin de sonunda kelgenden soң шақты уақыт uzды. Шулай да біздің студиябыздан өзгеріштер сезіледі. Сенің күндәшің жоқ. Сенің күндәшің ол телевизион тамашашы қазір. Алар қазір рецепт юлда мен саған тәқдим етем. Сен қазір сол рецепт бойынша бүгін әзірлейшексің нәрседір. Һәм ахырдан нәқ аның рецепті кебек келіп шықса, Кукмар табасы сенеке келіп шықмаса, табаны шул рецептны юлаушыға жібереміз. Вау. Кем икәнен сиңа каршы бүген көрәшүче, игътибар экранда. Вәлиуллина Альбина Тахир кызы Яршалы шәһәрендә яши. Кияүдә, ә бүгенге көндә Бәби ялында. Тәмле көрәш тапшыруын карап, яхшы итеп пешерергә өйрәндем. Хәзер инде үзем дә төрле экспериментлар ясыйм дип серләште Альбина. Димәк, Рамил, син инде аңладың. Кем сиңа каршы көрәшә? Альбина Яршалы шәһәреннән. Бик шат. Нәрсә әзерләгәнне мин үзем дә әле белмим. Мындан да жеңіл іш буламын қалсам. Тоқмаш ма бұл нәрсе деп ойлайсың? Менімше бұл тоқмаш. Но мында менімше бұл лагман. Лагман шылап. Мында помидор да бар. Мында шырағы бір. Тоқмашта бәрәңге юк бит. Шуңа күрә. Шу менә. Минем уйлавымча бұл лагман. Бәлки мен ялгышамдыр, ләкин анысы мөһим түгел. Иң мөһиме син нәq шулай итеп ашны пешереп, бәрәңгеләрен шулай куеп, итен менән монда куеп. Тоқмашты үз куллары белән басырга тиеш булачаксың, яме? Менә шул Үзбәк кухнясы. Мен сиңа уңышлар телим дә, инде рецептка күчик. Я, коллега дип дәрсәм була бит сиңа? Коллега син бит шулай Минем ул дәрәҗә алында, Татмус телеканал күрдем, чөп үсеп җиттең син хәзер. Коллега, мактау такласының оештыручысы алып баручысы шулай бит. Ну, шулай әйтеп булар. Нәрсәдән башлыйсың? Нәрсәдән башлыйбыз? Беренчедән миңа уңыш елмайды дип әйтә алам. Чөнки бу бит лагман. Мин әлбәттә ул шулай ук Үзбәк кухнясыннан әйбер ризык. Менә шуңа күрә рәхәтләнеп аны бүген пешерербез. Biz аны аннасын шинап келген тәлинтәгә. Шуннан гына ашарып бит аңлашылды. Шипалы ризыклар өчен түгел яра. Менә шулай. Нәрсәдән башлыйбыз? Башта әлбәттә ит кисәбез, аны башта кисәргә кирәк. Әлбәттә. Так шуннан. Оннан соң бәрәңге. Без аны нишәдәбез? Шулпалар пешерә куябызмы? Юк, безгә аны кыздырырга кирәк булыр. Шулаймы ни башта син кыздырып аласың? Кыздырырга кирәк булыр татлы борыч белән, кишер белән, сарымсак, бәрәңге, суган, менә шушы әйберләр белән бергә кыздырырга. Юк, әйдә без бәрәңгесен сыннан гына салырбыз, яме? Ярар, әлбәттә беренчедән. Атыгыларын суган, итне, сарымсакны һәм борычны кыздырып алып, мин каршы түгел. Башлайда бисмилла әйтеп. Бисмилла. Халал ит җәмәгать махсус сатып алып кайта безнең редакторларыбыз.
Иң мөһиме монда игътибарлы миңа Буларга кирәк бармакны кисмәс өчен. Әйе, кисмәс өчен мин Сөягелек бармагымны кисәргә бик яратам. Әзгенем, без аны зур күләмдә ясамабыз. Сөягенә шулай калдырырсың син аны. Кисәкәйме? Җитә. Җитә. Артыгы кирәк түгел, яме? Син просто карыйсыңмы? Әлбәттә, мин карамадым, мин сиңа сораулар бирәм. Менә син эшли торган җавап бирә тор, яме? Ярар. Син соңга килгәндә бик безне шаккатырган француз телендә сөйләшеп инде. Әйе. Онытмадыңмы әле? Киресенчә шымартасыңмы? Нидер яңа телләр өйрәнмәдеңме әле бу вакыт аралыгында? Чит телләр өйрәнү минем өчен гомумән бик кызык. Ул синең хобби түгелме соң? Ну, хобби беренчедән мин бит чит телләрдә ничек дип әйтергә инде. Ничек бар шулай? Рамил, әйдә уялып торма монда. Эшлим, җырлыйм. Ярар. Син китәсең дип уйлашам, ярар, син сөйләп кит алар. Мин әле кайттым менә. Менә шулай. Гомумән быел да һәм узган елда да миңа бик күп сәяхәт итәргә насыйп булды, Аллага шөкер. Кайларда булган Рамил? Кайда гына булганым юк. Әйе, Франциядә булгансыңдыр. Франциядә, Швейцариядә 2 тапкыр Швейцариядә. Нишләдең анда Швейцариядә? җырладым, эшләдем, әйе. Ки. Махсус. Вот Швейцариядә бул. Ким чакырды син анда? Мин дә кирәк түгелме? Юк, анда просто универсаль җырчы булырга тиеш иде. Шуңа күрә анда мин 16 телдә җырладым. 16? 16 телдә. Мин шулай айтмыйм. Шулап. Ну син аңлап җырладыңмы нәрсә җырлаган әллә? Ну, бик ваклама. Ире кисәкләр. Анда күрдем бит ире кисәкләр фотода. Мин сиңа ярдәм итәм. Ярар. Менә монда әле икегә генә кисәсең. Әйе. Бик ваклама. Ну, кайбер телләрдә аңлап җырладым. Нинди тел бар? Иң экзотик тел. Нинди 16? Ярар, мин аңлыйм инде ул. Рус, татар, француз, инглиз, немец. Ну, төрки телләр әлбәттә. Азәрбайҗан, казак телен. Мин Хәзер әйтәм. Санадым. Хәзер саныйбыз. Нинди Албан теле бар. Әдә яңадан. Татар, рус, инглиз, француз, немец, Азәрбайҗан, төрек, итальянча, марокканча, гарәпчә. Гарәпчә 10 булды, тагын 6. Әйе, әйтәм. Монда бит искә. Чувашча, удмуртча. Юк. Җиш береш. Русча дип әйтәкме? Әйттек. Мари. Юк. Португалча. Португалча 11 булды. Испанча 12. Тагын 4-не тапсаң. Юк. Ярар. Монда Оныттым диген. Монда кагазда корга кирәк. Ярар, кирәк түгел. Салабызмы? Нәрсә җырладың син ул телләрне? Сал. Анда төрле телләр, төрле жанрларда җырладым. Романслар, эстрада җырлары, халык җырлары да җырладым. Менә шулай. Португалия халык җыры. Мәсәлән, Криштиану Роналду дигән җыр. Мәсәлән, Despacito дигән җыр бар бит, Әйе. бик популяр җыр бүген көндә. Һәм мин шушы җырны 6 телдә җырладым. Менә шулай. Татарчасы ничек? Татарча? Җырламадың татарчасы? Әлбәттә җырладым. Ничек бар? Үземнең җырладым. Despacito. Әйе. Despacito нәрсә икән ул? Тәрҗемәсе дә белмим. Ничек җырладың татарчаны? Ничек җырладың аны? Ничек җырладым? Әйе. Ну, төрле куплетлар, төрле телләр. Җырлап күрсәт. Җырлап күрсәт. Әлбәттә, Миңа телефон белән сүзләр белән җырларга Җырларга кирәк. җырла. Юк, чынлап, мин сүзләр хәтерләмим. Ярар, алырбыз да аны. Әйдә, башта Әйдә, баш. итне турап тор да анысын сүзләрне алырсың. Менә шулай. Эшне эшләтергә кирәк, әйе. Рәхәт. Анда нинди форум булдымы ул конференция? Бар. Ну, анда ябык финансовый форум дип әйтәм инде. Финансовый форум булды. Бик ничек дип әйтергә, махсус кунаклар чит илләрдән килгән булды анда. Дигәнәк менә сиңа гарачыкларсың алар. Узган елда да анда булды. Теге Американың президенты кем бездә хәзер? Теге Дональд Дак. Дональд Трамп. Дональд Дак анда, әйе. Менә шулай. Һәм мин Татарстанны вәкиле, вәкаләтле вәкиле диген. Әйе. Шулаймы? Полномоченный представитель. Ну, җырчы кебек, җырчы булып. Әйе, җырчы буларак. Җырчы буларак, әйе. Так. Менә шулай. Кызыган Айза синең инде визаң ачып, Виза ачып, һәм быелда да шулай ук Алтан барга планлаштырып торасың. Планлаштырам, әйе, шулай ук Женевага, Швейцариягә. Менә күрдегезме, татар җырчылары ничек яшиләр? Ну, бу бит яхшы. Бу ничек юк, мин мактамыйм, үземне мактамыйм. Чынлап та җырчы ул
универсаль булырга тиеш. Һәм вот бездә бит Алса Абулханова төрле телләрдә җырлый. Һәм Ул да бардым аны. Еремеш без. Нишләп аны чакырмыйлар менә? Нишләп мине чакырмыйлар? Мин удмурт телендә җырлый алам, татар телендә, рус телендә. Менә чакыралар Удмуртиягә. Шуңа Удмуртиягә гына чакыралар шул мине. Вот, кайсы телдә җырлыйсың? Шул җиргә сине чакыралар. Ярар. Яхшы. Тагын нәрсә? Татарстанда. Татарстанда Зуа яңгырлар. син тута. Син ашыгасың, беләсеңме? Минем уйламыйча, син монда әле син бәрәңге ул бик тиз әзер була. Бәрәңгене нигә турыйсың син, алай? Сиңа күрсәтим әле искә төшереп. Әйе. Монда бит башта Әйе. татлы борыч булырга баштасың. Татлы борыч ул. Суган да. Җибе бетә ул, әйе, шуңа, әйдә, суган менә. Кишер яме кирәк, чөнки Менә шулай яңалыкларыма килгәндә Татарстанда Татарстанда ниләр эшлисең? Нинди Женева булмаса да нинди кайсы районнарга барганың бар? Женевада? Юк, Татарстанда. Татарстанда Женева юк. Кис эшләп эшләп Рамил. Бездә гастрольләр булды. Узган елда, бу елда Ульяновда, Ярчалы, Әлмәт, Аллага шөкер бик яхшы җылы каршы алдылар безне. Татарча солянкада. Менә шулай Җылы затып калдылар. Минем өчен гомумән һәрбер чыгыш ясарга булган мөмкинлек өчен мин бик бәхетле. Синең әле яңа җырың чыкты дип әйткән. Әйе. Җан гөлем дигән. Тагын җан турында. Тагын җан. Синең бит Җан дигән сүзне бик яратам. Җаным. Җаным, анар юк булдыдыр. Ну просто җан дигән сүз ул бик еш куллана торган сүз. Сүз төрки халыкларда да. Төрки халыкларда да менә шулай. Һәм шушы җырга без клип тиздән төшерәбез Алла теләсә. Кызык клип булырга тиеш. Бөтен кеше шулай дийди. Бөтен менә клип төзегән кеше, ай шундый кызык булачак, шунда оригиналь булачак, нәрсә турында булачак? Әйт. Әлбәттә бөтен серләремне сезгә мин ачмыйм. Син бөтенесендә ачма, син беразын гына ач. Ну, Казанда төшереләме? Казанда беренчедән. Баш рольдә синме? Баш рольдә мин һәм анда топовый моделләр, Татарстанның топовый модельләре булачак. Аяклары менә моннан муеннан үсә торган. Әйе. Әйе. Кастинг син үткәрдеңме аларга? Без кастинг буенча аларны сайладык. Бик матур кызлар. Төрле төрки милләтләр булачак. Азәрбайҗан кызы, үзбәк кызы, татар кызы әлбәттә, башкорт кызы һәм төркмән кызы. Һәм минем уйламыйча син анда удмурт кызы җитми барыбер. Ничек һәр вакыт удмурттан Җирән чәченә. Чөнки шул тирәдә үстем мин. Шулай, мин белмәдем, брат. Ярар асы түгел. Гафу итәм. Юк, Удмуртиядә булганым юк иде. Барга кирәк бит. Рамил. Ничек телисең, ничек булдырасың шулай? Төшер клипны. Әйдә, Кишер. төшердә. Чөнки ул теге Теге нәрсә? Чөнки кишер ул кишер, Кишер юк, ул күбрәк пешә. Икегә генә, яме? Икегә? Икегә генә, җитә дип. Ярар, ничек? Икегә һәм Шул, калынрак. Син гомумән ират аш пешергәндә, менә аш күбрәге, менә лагман буламы? Аның бөтен кисәкләре дә ире була. Эрерәк була. Ул бик юка. Менә монда. Аладым. Буга күрә эрерәк кис тура, яме? Әйе, мин бит аны беренче тапкыр пешерәм, шуңа күрә. Шулаймы дә мин пешерәсең? Ну юк, беренче тапкыр пешерәм лагманны, шуңа күрә бераз гына дулкынланам. Ярар. Мин уйлаганым син инде. Ләкин рәхәтләнеп. Бу Уздаяк кухнясы, чаваш кухнясы дигәч. Нәрсә дип уйлаган идем? нәрсә, җырлап карый, Әйдә, җырлап карыйк әле. Җырлап карыйк. Кишерен Хәр, мин пешергәндә син үзең кисәсең, мин теге җырлыйммы? Миңа кызык. 16 телдә җырлаһам. Карады. Юк, 16 түгел. Бу җырны 6 телдә. Despacito дигән җыр. Әллә шыттыра шунда, әллә белмисең, әйдә. Si sabes ya llevo rato mirándote, tengo que volar contigo hoy.
Vi que tu mirada ya va malándome, muéstrame el camino que yo voy. Voy. You are the man and I the metal. I am getting close and setting I'm the plan. Just the doubt that you accelerates my heartbeat. Tout doucement, moi je veux respirer ces parfums de ton cou. Permets-moi, je te dirige vers des mondes doux et qui m'emportent encore soin de toi. Yavaş, omegel stayın semaristiyorum. Lamberti işaretmiyorum. Vücuduna imzamimi atmak. Lentamente, voglio annusarti il cono lentamente. Lascia che ti parli solo ai tuoi orecchi, così se non ci sono stelle alla tua mente. Sine canım, sine gene kütüm bu yaşanım. Sonra günü ne kadar sine süyermin. Sine bir kimge de bir koşan bir memen. Yok. Yok. Медленно, я хочу вдыхать аромат твоей шеи. Можно я шепну тебе что-то не смело, и ты не забудешь меня, будь уверена. Мне шулай. Алты тил. Despacito. Yok, ağır oldu çünkü ben Yok, ben Gül Jamal deyip jırlarsın deyip eysin. Gül Jamal. Yok, Gül Jamalım. Gül Jamal. Yo, şulay bu jırla bulas. Zıgırak bular ya. Молодец, şöyle aferin, buldurgansın. Hazır birer Tatar tilinde şu ettirip, değil mi? Tatar tilinde bir neçe tilge tercüme ettirip, mesela sana Ay bulbulum degen jır, Arap jırın alasın da bir neçe tilge tercüme etip Женева bargaç, mene biligiz bizning fiyatını deyip cevap ko'rsatarsan. No, onda albatta men Tatar tilinde jırladım. İnce jırladım. O'zimning jırlarim. No, xalq jırlarida bo'ladi. Ana shu so'z. Молодец. Asramadlar mı sana da? Öyle jırlayla deyip, xalq jırlar. Yo'q. Onda bilmey turgan, dürüsün qizg'anishga qarshi bilmey turgan bizning madaniyatimizni kishilar bo'ldi. Mana bildirib kerak ikkinchi yo'l, ya'mi? Shunga ko'ra men Amila payam ikkinchi yo'l qanday shoytda birgat bizning madaniyatimiz, ya'mi? Shulay aql yaratib. Yarar, молодец. Biz sen chet eldagi gastrollarında o'ngishlar deb qolamiz kelishakda. Hammasi o'ngishlar deb bugungi topshiruvda da chunki sen kirashasiz mana shunday gastrol jarrovnya uchun. Topshiruvimizning general sponsori bo'lgan Ko'kmari metall savdo zavodi Oshiq aksionerlik jamiyati har bir shaxsga oshlaringiz ta'minli bo'lsin deb ularning tabalari, gastrollari, qozonlari bilan birga. Chunki Ko'kmari Saudiya markasi ul vaqt bilan sinalgan savdo Germaniya texnologiyasi bo'yicha bizda Rossiyada yetishtiriladi. Ham o'yinlar uchun hali zamoncha savdo siz do'stlar internet gibi doshada olirga mumkinsiz. Ularning bor o'zlarining firmenlik kibitlari Ko'kmarada, baralarning firmenlik kibitlari Qozonda Işev kundan ortalarda deb aytganda yildan yil birinchi soni Pavlikin urami 114 adresi bo'yicha o'rnashgan, ikkinchisi Richard Zorga 11B adresi bo'yicha o'rnashgan Gorki Park Saudiya o'zagining birinchi qatında ham kvartalda Mushina urami 23B adresi bo'yicha o'rnashgan kibetida borig'iz, keligiz, assortiment keng, tabalar, kastrullar, qozonlar jiyib ketib ketigiz. Keligiz. Shulay. Rahmat, jingga olmasam endi bu tabaq ketar. O'zing bilasan, yor shallig'a. Ko'rasizmi, islening yetamli bo'la boshladi. Sen bunda biroz alisini tuz soldingmi, yo'qmi? Yo'q, solmadim hali. Unda tuzda solmoq kerak. Borish. Aybat. Bunda o'sha turli tamliklar solib bo'ladi. Bu bit o'zbek kuxnyasi, shunga ko'ra bunda zirrada kelishi. Baralar bizga barsar, bizalarni solamiz birozdan sanab, pishib chiqar oldidan. Kesib bitirdim men birishni. Birishni kesib bitirgansiz, молодец. Menga beraylik mana bu unni. Chunki bizning chiqarilishimizning da sponsori bor. Chiqarishning sponsori Государев Ambar. Ona hamda ona Kazanskaya Melnitsa uyushmasi chiqara. Hasin bilasizmi, mana Qozonda, Tataristonda deb aytdik, 80% ikmak ishlanmalari, unda butun narsa kiradi. Ipida, soharida, sushkida, tisida, munsida, pechenюшкасida na 80% Kazanskaya Melnitsa uyushmasida yetishtirilgan undan pishiriladi, hazırlanadi. Hozir bilan. Ham oxirdan endi bizning mana shunday 2 kiloli yuqori sortli Государев Ambar uni kimda bo'lsa ketashak. Meni o'ylamcha olib ketashak. Yor Sholli shaharina. Jingami, jingmaymi?
ын болса да Қарарбыз. береміз. Қарарбыз, сен тұрып ішеміз шылай. Бізде яхшы пішіребіз, шуңа күрә қарарбыз. Әйде бұл айтамыз қазір. Мұнда енді іш әлленесе қалмады. Сен қазір мұны бұрышын дұрысырағы мұнда саласың. Саламыз айы. Бәрәңге әлі салмайбыз. Yok. Ondan sonra işейсің. Бізге қолды сарымсақ. Тұрып салырға. Анда әрі кесектерден салырға мүмкінсің, еме? Әйе. Шуннан соң? Шуннан соң мұнда су салабыз. Қайнаған суымда салабыз. Һәм біраз ғана пішіребіз итебізні. Ит пішіп шығарады, шылай? Әйе. Бұлда әбіз Рамил сарымсақ тұраған орада барымызда біргелешіп Татмус ТВ телеканалында тәмлі реклама қойыз. Татмус ТВ телеканалында тәмлі күрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Рамил Аймәтдинов һәм инде ул Яршалыдан Альбинага каршы көрәшә. Альбина юллаган лагман рецептын, лагман пешә, кыза башта кызды, аннан соң хәзер салып пешә башлады. Бәрәңгене әле салмадык. Тукмаш әлегә. Тукмашны син Юк, без айрым әлбәттә салабыз аны. Кайнаган суга. Айрым анары уже. Лайфхак дуслар, шуңа күрә пешереп бетергәч туры мында салырга ярамый. Айрым пешә, аннан соң шал, монда җибәрәбез. Шулаймы? Яра, бераз гына соңра, чөнки ул бик тиз пешеп чыга торган. Әйе. Тукмаш. Безгә калды бәрәңге һәм ашысы гына. пәтрушка. Рамил, без һәрбер кунагыбызга рубрика әзерләп куябыз, димме? Так. Тиздән 1 апрель көлке көне. Ә син әле мин белән укыйсың. Консерваторияда җырчы һәм актерлыкка дип әйтик. Син бик яхшы килеп чыга. Без менә бу конвертка дөресрәге мен әле үзенә күргәнем юк. Менә көлүнең бар бит төрле-төрләре, шулай бит. Әйе, әлбәттә. Акырып белергә була, ясабы. Ана кем. Менә шуларны безгә күрсәтергә кирәк булачак. Ширатлашып. Сөйләштекме? Әйе. Әйдә, тырышып карыйбыз. Берсен син, берсен мин. Әдәмнән башлыйбыз. Әйдә, көлке көне әзерләнәбез. Актер шуңа күрә җиңелрәк булыр. Менә беренчесе дип өметләнәм. Җиңелчә көлү. Җиңелчә көлү. Җиңелчә генә чикләр. Яр. Әйбәт. Нәдә мин икенче. Көлемсерәү. Көлемсерәү. Бу Белмим дәвам итәчәк. Кимшә тумыйкмы? Ну, ярар. Эшлегә дә. Әйбәт. Яхшы. Мыек астыннан елмаю. Бу менә сиңа туры килә. Мыек астыннан. Мыек астыннан. Бу ничек чынлап? Ну, менә шундый да шундый сүз бар. Татарларда мыек астыннан елмаю дигән. Төшенчә бар. Ла беләсеңме? Ну да, синдә яхшы да. Кирәк булды инде менә. Минем көлемсерәү кебек булды. Так, киләсе. Так. Я хәзер. Нык елмаю. Менә нык елмайга кирәк. Әйдә. Аллага шөкер. Тешләреңне күрсәт тамашачыларга давай. Аллага шөкер тиге. Тешләрне ясаткан идем. Да? Шулай. Хәзер син беләсеңме безнең эстрадада җырчылар бар. Әйтмибез исемнәре белән. Әлбәттә. Винерлар куялар да хәзер. Без елмаеп калды. Елмаеп. Сәләшкә дә кайган җыгыра. Бездә үзебез тешләребез яхшы. Инстаграмларыбыз тегәде. Алла кайран Инстаграмлар бит тешләребез. Алла, машайтыр. Нык елмаю. Минем Тогда авыз зур түгел, шуңа күрә мин нык елмаю. Нәрсә? Бу ржаю була инде, елмаю түгел. Ржай самер, мин ржаям, яма. Ana şuraya yara. Battı. Yarar yaxşı. О! Менә монсы сиңа. Иптәш актер ярачык итсен. Монсы сиңа. Ой. Истерик. Ярар, бу минем өчен куркыныч түгел, истерик көлү. Так. Тәрҗемә итеп тормыйсың, аны беләсең. 1 2 3. Мен коркып кеттім бәсің шуны. Ну как өтегез? Актерский факультетында укыйбыз шуңа күрә. Да. Сиңа килергә кирәк.
спектакльләргә, консерваторияның спектакльләргә. Мин катнашкан. Биләсезме, консерваториядә спектакль уйнаганнар гомумән белмидер. Бигрәк тә килергә. Җырлыйлар, уйныйлар. Юк, бездә бит актер факультеты бар, шуңа күрә без ничек мин узган тапшыруда сериядә дип әйттем бит, Аршын Малалан дигән спектакль. Спектаклендә мин баш рольләрдән берсе башкарам. Менә тагын берен. Молодец, Афәри. Рәхмәт. Карады. Тыелып көлү дигән. Окей. Шулайрак. Тик шулай килергә ярамый бит. Тыелдым. Кара. Келәсе килгән. Тагын калдымы? Кара тагын монда. Тагын 2 калган. Зак һәм монотон көлү дигән. Озак монотон көлү. Булай икән ул. Монотон, ну бер нот, ничектер, бер интонация да көлү. Тегени истерик та түгел, не акырып та түгел. Вообще актер икән. Противный штиле ул. Һәм шикле елмаю дигән. Шикле елмаю файда? Юк, шикле елмаю белән тәмамлыйсы килмәй бүгенгә. Әлеге рубриканы. Яра, шикле елмаю карадым мин. Әле акырып киләбез дә бер, битте шул белән. Бергәме? Әйе, бер икеш. 1-0. Ярар, дуслар, шуның белән безнең рубрикабыз бүгенгә тамам. Шанып калам, редакторлар безнең начар килеп чыккан килүләрне күрсәтәләрдер дип. Монтажерга булды бу сүз әйтеп. Үмитләнәбез. Әйе, өметләнәбез. Һәм рубриканы ябабыз да, әйдә, блокбандны пешереп бетерәбез. Безнең бәрәңге салыр вакыт килеп җиткәннәр дип уйлыйм монда. Әйе. Бер. Икенчедән әйдә инде консерватория турында. Консерватория нәрсә эшләп башлаганбыз икән, чынлап та. Син саласыңмы? Юк, син. Так, мин Сөйлә башлык. Нинди дисциплиналар керә сезнең менә иң төп дисциплиналар сезнең угызда? Ну, әлбәттә, актерское мастерство дигән. Дәрес бездә бар. Кем укыта, педагог? Махсус режиссер, театрдан режиссер безгә укыта ул. Бик кызык. Ничә ел калды син, ничә ел? Ничә калды? Ничә елдан укып бетерәсең? Быелда. Быел соңгы ел? Быелда, соңгы елым. Ниһаят. Дөресен әйткәндә, укырга да туйдырды миңа үземне студент ролендә миңа санарга ничектер туйдырды. Миңа бит 26, шуңа күрә. 26. Кешеләр 45 яшьтә диплом алалар югары. Барыбер. Безнең белән онда барыбер укуганда укытучылар балалар кебек сөйләшәләр кай вакыт. Укытучылармы? Укытучылар. Син аргануш. Юк, мин консерваторияны бик яратам, бик хөрмәт итәм. Ләкин барыбер. Миңа эреләрен генә сал әле, менә эреләрен генә сал да. Ярат вакытлар кирәкме син беренче вакыт башлаганы? Җитә. Булды. Һәм безгә калды салырга токмаш, Машны салып, су айрым пешереп. Рамил, син туз салатыр башла. Әйе, монда. Башта туз. Әзгенә күбрәк алсаң да була. Күбрәк? Әзгенә, әйе. Ал инде курыкма, аны бит шулпасын без алмыйбыз. Иң яратмаган фәнең дисциплина дип әйтикме? Ну, яратмаган дип әйтә алмыйм инде. Күңелсезрәк, бөтен студентларда кебек Йоклап утыра торган философия дигән дәресләр бар, экономика. Салып бетеримме? Әйе, салабыз. Минем өчен ул ничектер бик авыр дәрес, аңламый торган. Мин шушы дәресләрдә аңларга кирәк. Гадәттә йоклыйм. Белдегезме? Консерватория укытучылары, студентлыгы Рамил Әймәтдинов турында. Кызыклы факт. Аны вакыт итмәй карар. Аңладым. Чыгар алдыннан гына, Бу бит соңрак. Чыккач тәлинкәгә салганда, анда сары, димме? Әйе, кал. Карар, Филис Кахиров анда укытучы булып эшли консерваториядә. Әйе. Ул сине укытамы? Әйе. Мин аның бердән-бер укучысы. Шулай. Менә шулай, вокал буенча. Вокал буенча син анда. Мин әйттем бит узган сериядә. Узган сериядә әйттең. Әйе. Яхшы. Менә шулай. Үзе күренәме соң ул?
Һәр гастрольләрдә булып һәр кайткан вакыт иде. гастрольләрдә кызганычка каршы сирәк күрешәбез консерваториядә, күбрәк концертларда. Дәресләрне скайптан алып барасызмы? Skype буенча, FaceTime аша. Так, распевка. Доре, доре, до. Юк, күрешәбез әлбәттә. Ул бик тырышчан, бик җаваплы. Җавап булганга китәдә инде гастрольләргә шулай. Бердән-бер Ул бит артист, мин барсы да аңлыйм, шуңа күрә бу нормаль бер, мин аңлыйм. Гастрольдән кайткач буламсызмы? Синең 10 дәрес калды. Гастрольдән кайта да бер көнне бүген 10 дәрес булачак Рамил әзерләнеп. Көн буе. Көне буе җырлыйбыз бүген. Я, Рамил, аңлашылды. Ничек укуың да, ничек укытулары да сине. Әйдә без синең белән монда бит нәрсә пешеп чыкты диярлек. Хәзер монда бу токмач пешерә без амада. Шал, сабыз телефон. Әйе, монда салабыз һәм Вәссәлам. Бетте. Тәмле көрәштә реклама. Шулай итеп, дуслар, Яр Чаллыдан Альбина тәкъдим иткән һәм Рамил Әймәддинов пешереп маташкан, пешерергә тырышкан, үзе әйтмешли лагман. Әзер. Так, нәрсәдән башлыйбыз? Белмим. Без Син миңа әйдә салып бир менә мин бераз салам. Син әйе, миңа әлбәттә. кыяфәтен шулай эшләргә тиеш. Менә карагыз, дуслар, без пешереп бетердек токмачны, салдык беренче чиратта аны. Нәрсә көләсең? Деп имада бит сиңа әйтергә тиеш түгел. Бит сиңа ярдәм итәргә тиеш гомумән. Ярдәм итәргә тиеш түгел гомумән, беләсеңме? Мин бада күп ярдәм иттем инде Рамил сиңа бүген. Ярдәм иттем, булыштым, миңа ярамый. Мин ар. Салабыз шурпаны. Ярар, ярар. Бутап җибәрмичә. Ярар, ярар, бу тамам. Мин нәрсә? Мин. Конкретче вообще чират юк. Салабыз. Бәрәңге. И. Ну, Кайдар ул тутагыз. аннан түгел әле син жәлләмәгәнсең дим. Юк инде. Кызыл брошны шундый кисәктә. Нормально. Так, син. Булдымы? Юк, тукта. Тагын монда күбрәк ит булырга тиеш. Ярар. Шулай ярат. Үзендә килә. Так, тикшереп карыйбыз хәр. Ярар. Тукта. Булды. Яшел үлән. Әйдә әле. Тадам. Монда вообще конкретно. Аңлашылды. Кинза килешер иде монда. Ну, бу Мин беләсеңме нәрсә? Яшыл куаты түгел. Нигә син брошны монда иркисекләр белән турадың? Мин шуңа бәйләнәм. Ну, минем уйламча алай булырга тиеш түгел. Рамил. Алай булырга тиеш түгел. Һәм минем уйламча башта булырга тиеш. Бульон, аннан соң өстенә салынырга тиеш. Белмим. Һәр хәлдә лагман дип әйтик. Юк, без гомумән фото буенча карыйбыз дип уйлаган идем. Мин һәм тәм буенча да карыйм, яме? Ну, тәм буенча әлбәттә. Нәм син кушык, Мин ни эзләгәнем? Каясың монда брош дип. Бурычы. Брошасам ярыймы? Бурыч. Фотосы буенча монда брошлар бик килешеп бит монда. Ваграк турис калган ахырсы. Мин сиңа кат-кат күрсәттем фотосын. Кара Рамил дип. Нигә карамадың? Так. Лай тәмле үзе. Так. Итне ашап карыйсы килә бераз. Булмас, монда бит ит. Монда бит яшешләр. Әйбәт каралам. Тәмле. Ашалык. Ну, беренче тапкыр өчен әйбәт дип уйлыйм. Беренче тапкыр өчен әйбәт. Ләкин фотода миңа Альбина күбрәк ошады. Фотосы буенча. Шуңа күрә бараш. Менә сиңа барыш. Шуңа. Монда дигән минем ярдәмлек тә бик күп кирде монда. Шуңа син ачуланмасаң.
Иә, Рамил. Әйе, тапшыр әлі Альбинаға жеңуші етіп елан етті. Альбина, сіз жеңдіңіз менен деген. Чөнки шынап та Рамил әлі ғымырында бірінші тапқырлап пішірді. Әгер де енді екінші жолы пішірсе. Альбина, сізге рахатланып тапшырабыз бұл сауыт сауаны. Әйе, елмайып. Тапшырыбыздың келер спонсоры болған Көкмара металл сауыт сабазы ашақ чайнада жемғатынан. Құтлайбыз. Менә бу таба кастрюль жаровня. Альбина, сезнеке шын күңелдән рәхмәт. Һәм инде башка телевизион тамашачылар сезгә дә әйтәбез. Авыррак, катлаулырак рецептларны юллагыз әле зинһар өчен. Һәм без аларны пешертеп карыйбыз да. Сезнең реаль менә бу Көкмара табаларын, кастрюльләрен ату мөмкинлеге бар бит. Рәхәтләнеп утыгыз. Монда бөтен мөмкинлекләрегез дә бар. Һәм шулай да тагын дип әйтик. Әйдә бонусы без бер онны бүләк итәбез. Рамил, сиңа. Син бүген буш кулларга кайтып китмәсен, яме? Син кайтып китмәсен өчен буш кулларына берсе сиңа. Берсен шулай менә бу таба эченә салып, юллыйбыз аны Альбинага. Димәк, Государев амбар дигән Казанская мельница оешмасы аны чыгара. Республикабызда бик күп икмәк эшләмәләре менә шул Казанская мельница оешмасындан әзерләнгән оннардан тегеп пешерелә, шулай әзерләнә булып чыга инде сүзе. Альбина, монсы да сезгә. Шулай итеп, монсы Рамил сиңа. Саубуллашыр вакытларда килеп җитте. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Рамил, әгәр теләкләрең булса, телевизион тамашачыларга әйтеп калаларын. Хөрмәтле телевизор караучылар, бик зур рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен. Мин сезне бик яратам. Концертларда күрешербез. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Рамил, килүең өчен зур рәхмәт. Сиңа без зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Чит илләрдә рәхәтләнеп йөр. Татарлыгыңны күрсәт җәме. Әйе. Татар җырларында җырланганда безнең әле тәмле көрәшебезгә тагын чакырып калабыз. Кил, безнең ишекләр һәрвакыт синең өчен ачык. Достар, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне атна сайын Татмус ТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Әйе.